факторларны барлады. Бюджет турында закон проектын үткән елларда депутатларга менә шундый портфельләргә салып өләшәйдиләр. Быел таратмадылар. Әллә цифрлаштыру елы булганга электрон форматта җибәргәннәр. Икътисади яктан шактый кыен ел булуны исәпкә алып, акчаны янга калдырырга булганнар күрәсең. Киләсе елга Татарстан казнасы 27 миллиард сумлык кытлык белән салынган. Бу соңгы 10 елда иң зур сан. Бюджет непростого наступающего 23 года. Бюджет проектын депутатлар сессиядә карады. Һәм төп сорауларның берсе кытлыкны ничек капларга. Дефицит 27 миллиардов, это много достаточно. Вы сказали, что это вкладывается в какие-то рамки, но как мы его будем финансировать? За счет чего? Собственные осадки на счетах. И второе, то, что привлечение, если возможность есть, привлечение кредитов. Кытлык чыгымнарының артуыннан бигрәк керемнең кимүе белән бәйле. Киләсе ел бюджетында керем 38 миллиард сумга кими. Сәбәбе федераль законнарга кертелгән үзгәрешләр. Беренчедән, югары үзле нефть чыгарган өчен түләнә торган салымга ташлама бетерелде. Ә бу нефть компанияләренең керемен киметә. Алар алынган табыш буенча республика бюджетына салым түли. Ташламаның бетерелүе керемне азайта. Димәк, салым да азрак түләнә. Узган ел нәтиҗәсе буенча 30 миллиард сум булган. Бу турыда президент әле ел башында Мәскәүдә Гайдар форумында Обидно, когда вот по прошлому году мы потеряли там порядка 30 миллиардов из-за того, что изменили, значит, высоковязкую нефть приравняли к классической нефти, то есть тепловым методом мы добываем, а налоги платим, как будто, значит, добываем классическую нефть, да? Но нас не услышали, но это... В наш бюджет мы потеряли налог на прибыль. 2022 елның 6 айында бу төр салым буенча югалту 19 миллиард сумга җиткән ди икътисад белгечләре. Около 19 миллиардов рублей только за полгода. Без санап карадык, быел ярты ел эчендә югалтулар 19 миллиардка җиткән. Әгәр аны икегә тапкырласак, ел буена 38 миллиард дигән сүз. Бу сумма республика казнасына кергән мөмкин иде, ләкин кермәячәк. Бюджет, но не поступит. 2023 ел казнасы проектында югары үзле нефть чыгаручы компанияләр табышына салым 26 миллиардтан артып китә. Алкоголь акцизлары буенча югалтулар өчен компенсация бетерелү дә киләсе ел казнасы керемен 7 миллиардка киметәчәк. Файдалы казылмаларга салым буенча түләүнең артуы, бензинның уртача бәясен исәпләү формуласы үзгәрү казнаны 4 миллиард 600 миллион сумга юкартачак. Киләчәктә бу исемлек зураерга мөмкин әле. Федераль законнарга үзгәрешләр кертелү төбәк бюджетларының керемнәрен киметә. Әйтик, киләсе елдан салым түләүчеләрнең берләштерелгән төркеме бу Газпром, Татнефть кебек зур компанияләрнең табышка салымын турыдан-туры Мәскәүгә китә торган итмәкче булалар. Ул чагында республика казнасы 7 миллиард ярым сум акча югалтырга мөмкин. Татарстанда унлап шундый компания эшли, аларның берсе Татнефть. Аның табышка салымы Татарстанда калыр дип ышанабыз, диде финанс министры Радик Гайзатуллин бюджет комитеты утырышында. Бу турыда президентның федераль үзәк белән килешүен әйтә. Бу канун проектын 26 октябрьдә Дәүләт думасы караячак һәм хәл итәчәк. Әгәр дә менә бу закон кабул ителгән чорда Татарстан бюджетына өстәмә авырлык килүе мөмкин әле. Тагын бер мәсьәлә, федераль бюджеттан килә торган субвенцияләрне төбәкләргә бүлеп бирү формуласы үзгәрү ихтималы. Хәзер 100% булса, моннан соң 60 кына калырга мөмкин икән. 6 субвенцияны быел әгәр дә республика һәрберсен отдельно торган булса, икенче елга аны бер иттереп субвенция куялар да 60% Россиядән бирәләр, 40% республика күтәрергә тиеш. Ә бүгенге көндә кайбер юнәлешләр буенча 100% федераль бюджет бирә. Ул законнар безнең расчетлар буенча тагы безгә тискәре эшләтергән законнар әле булып чыгарга җыена. Финанс министры әйтүенчә, 2021 ел нәтиҗәсе буенча салымнарның 25%, ягъни 4тән 1 өлеше генә республикада калган, ә 75% Мәскәүгә киткән. Бүген республика бюджеты 8 төрле чыганактан тулылана. Казна керемнәрен арттыруның бердән-бер юлы ул республика предприятиеләренең яхшырак эшләве. Тик аяк чала торган сәбәпләр шактый әле. Икътисади чикләүләр, логистик маршрутлар өзелү, аларның кайберләре генә. Бу проблемаларны хәл итүдә дәүләт ярдәме мөһим. Ул инде льготный кредитлар менә бик күп булды инде безнең предприятиеләр шуның белән инде күп алдылар. Кече урта бизнеска тоже бик күп булды инде. Менә хәзер бу частичная мобилизация буенча тоже Россия план принимать итте дә, шул планнар буенча без эшләп барабыз инде менә. 2023 елның бюджет чыгымнарына килсәк, алар 421 миллиард сум дип планлаштырылган. Шуның 90% дәүләт программалары аша төрле социаль өлкәләрне финанслауга тотылачак. Мәдәният, иҗтимагый инфраструктура объектлары төзелеше һәм капиталь ремонт программалары дәвам итәчәк. Из возможного, что можно было сделать из этого бюджета, правительство представило максимально вот такой сбалансированный и в целом неплохой бюджет
непростого наступающего 23 года. Непростой. Его еще реализовать надо. Bütün proyectlarını уңышлы хәл итәрлек күләмдә чыгымнар белән билгеләнгән. 27 миллиард әлбәттә кытлык күренә. Инде ул аның чыганаклары берникадәр ачыклыкта күренә. Әмма ләкин республика менә нинди кыен санкцияларга бәйле халәттә булуга карамастан тотрыклы икътисад белән эшләп яшәвен күрсәтә безнең менә бу бюджет. Киләсе 3 елга Татарстан бюджеты проекты 2000 биттән артык. Калынлыгы буенча ул менә шушындый 3 китап кадәр. 41 кушымта 23 моддәдән тора. Монда керемнәр һәм чыгымнар тиененә кадәр күрсәтелгән. Бюджет проекты белән һәркем таныша ала. Ул дәүләт сайтының сайтына урнаштырылган. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.